Сәлем, мин Алина апа. Бу минем дусларым. Сәлем, мин Сәйдә. Сәлем, мин Оскар. Бүген без болында атларны ясыйбыз. Битнең уртасында горизонт сызыгын ясыйбыз. Ике авыш сызык билгелибез. Бер, ике. Соңгы сызык өстендә ат ясый башлыйбыз. Башта атның гәүдәсен ясыйбыз. Гәүдәсеннән аска таба 4 аягын билгелибез. Атның гәүдәсеннән сул якта муенын һәм башын ясыйбыз. Уң якта койрыгын ясыйбыз. Башында 2 колагын билгелибез. Әйдәгез, балалар, башлыйбыз. Уртада сызыкны сызабыз. Аскарак. Һәм тагын берне. Һәм монда тагын берне. Бик яхшы. Бер. Әйе, дөрес. Тагын берне. 2. Тагын бер озынрак яса. Менә шунда. Дөрес. Бер. 2. Бик яхшы. Әйе, дөрес. Һәм бу яктан койрыгын. Тукта, шыкма, Оскар. Икенче колак кечкенәрәк булырга тиеш. Әйе, дөрес. Артка планда шулай 3 атны билгелибез. Балалар, хәзер сезнең чират. Һәм аяклар. Аскара шыкма. Юк, кара, тукта. Аның озын башы булырга тиеш. Бу яктан койрыгы. Сәйдән ничек? Бу синең башыңмы? Кечкенәрәк. Хәзер рәсемебезне буй башлыйбыз. Зәңгәр су төс белән күк йөзен буйыбыз. Ак төсле пумала белән бераз тидереп алабыз. Күрәсезме, нинди матур болытлар килеп чыкты. Балалар, хәзер сезнең чират. Оскар, бик матур синең килеп чыкты. Сәйдә, буяуны күбрәк ал. Курыкма. Оскар, суныгына ал. Пумаланы юып алабыз. Бик матур. Тагын берсен бу яктан.
Қорықма, Аскар. Тезірек. Бек матур, шулай қалдыр. Әйді тағын бірсін бұяқтан. Яшыл төс белән болынны буяп бетерәбез. Безгә якынрак булган сайын болынны куе яшыл төс белән буйбыз. Күбрәк су алыймы? Кечкенә пумала белән атны көрән төскә буйбыз. Атның ялын һәм койрыгына кызыл-сары төс өстибез. Башта бер ак нокта, аннары кара төс белән нокта ясыйбыз. Күбрәк. Хәзер атларның шәүләләрен ясыйбыз. Шуның өчен көрән һәм яшел төсен алабыз. Күбрәк яшел төсен. Куе яшел төс белән ширәм ясыйбыз. Астан өскә. Әйе шулай. Аскар, менә шул якта тагын ширәм яса. Күбрәк буяу ал, Аскар. Карагыз, нинди безнең матур рәсемнәр килеп чыкты.